Сүзләрем белән зур рәхмәтемне әйтәм. Иң беренче Худайга, барлык балаларга, әниләрне бүләк иткән өчен. Икенче зур рәхмәт, әниләр, сезгә, без балаларга дөнья нурын биреп, назыгызны жәлләмичә, безне үстергәнегез өчен Худайның улы рәхмәт сезгә. Әнигә авыр сүзләр әйткән чаклар күп булгандыр. Рәнҗеткән чакларда, әни бит ул шундый фәрештә, әни бер кашанда шуланмый, әни бер кашанда рәнҗемей, чөнки ул әни. Әни үзе туңса да, әни үзе авырса да, балам туңмасын диеп, жылы киемнәрен салып, сиңа кигезеп, терел балам дип тәпитеп алулары, мәктәпкә затканда һәр вакыт сине хәйр фатихасын биреп, тәрәз төбендә сине карап, озата һәм каршы ала. Ә без үсәбез дә югалабыз. Кемдер өйләнә, кемдер кияүгә чыга. Без бит беребез дә әйтә алмый. Әнинең күпме яшәгәнен, әнинең кайчан китәчәген беркем дә белми. Шуңа күрә исән чакта кадерләрен белеп калырга кирәк. Дустың сине ташласа да, әни бер кайчан ташламый. Әни бер кайчан кире какмый. Чөнки ул әни кемнеңдер бит. Әнисе юк. Кемдер гомер буе әни назын тоя алмыйча, кешенекенә сыңланып, сыкланып, көтә дә, кемдер дөрес юлдан китә, кемдер дөрес юлдан китмәүчеләр дә шактый. Кемгәдер Ходай Тәгалә бала бирсә дә, шушы баланы ятимлектә калдырып, роддом төбендә ташлап китүчеләр дә шактый. Монда баланың ни гаебе бар? Бер генә яшибез, кеше булып калыйк. Бар шундый әниләр, 4 баланы аякка бастыра да, үстерә дә, олы юлга зата. Нигәдер шушы әниләр хәзерге вакытта авылларда ялгызлары ятимлектә картаялар. Кайда соң ул балалар? Менә зур шәһәрнең ачы җиле әйләнә дә булгана. Иске таш йорт почмагында басып тора бер ана, башын игән, сузган кулын, истә иске киемнәр, алар эшләп тупасланган, учта ята тиеннәр. 4 балага ана да син, ата да булдың үзең, алар өчен гомер буе җил давылларга түздең. Иң алысы Себерләрдә акча эшлим дип киткән, кайта алмый, күп тырышы, хат та язмый бик күптән. Икенчесе Мәскәүләрдә, Марҗа килен янында, туйдан бирле хәбәр дә юк, ул бит белми барында. Өченчесе китеп барган, бөтенләй заман үзгәргәч, 5 ел элек хат язды ул, әнкәң хат язып җибәргәч. Я Ходаем, ялгыз ана, кем белерсең хәлеңне? 4нчесе сатып эчте, соңгы мамык шәлеңне. Я Ходаем, залда утырган барлык әниләрне хөрмәт итеп, ярату йөзеннән рәхмәт Худайга. Хөрмәтле әниләр, сез булганга. Миннән сезгә әнкәй җыры бүләккә Сөннәт Хаитов көе һәм сүзләре хәйр фатиха булып яңгырасын һәрберебезгә. Tünler dimi, әнкәй күзләрен яммай, балам ничек тора диеп, хаманда нидер уйлай. Ям әнкәй күзләреңне, арыгансаңдыр син инде, балам кайтсын Ходай диеп, сорагансыңдыр инде. Ям әнкәй күзләреңне, арыгансыңдыр син инде, балам кайтсын Ходай диеп, сорагансыңдыр инде. Ям әнкәй күзләреңне, күзләрең тәрәзәдән
Күзләреннән яшь тама, әнкәй утыра уйлап. Йом, әнкәй, күзләреңне, арыгансыңдыр син инде. Балам кайтсын, Ходай диеп, сорагансыңдыр инде. Йом, әнкәй, күзләреңне, арыгансыңдыр син инде. Балам кайтсын, Ходай диеп, сорагансыңдыр инде. Йом, әнкәй, күзләреңне. Әнкәйем күзләреннән һаман тамчы яшь тама. Бер кайчан әнкәйеңнең күңленә хәсрәт салыма. Йом, әнкәй, күзләреңне, арыгансыңдыр син инде. Балам кайтсын, Ходай диеп, сорагансыңдыр инде. Йом, әнкәй, күзләреңне, арыгансыңдыр син инде. Балам кайтсын, Ходай диеп, сорагансыңдыр инде. Йом, әнкәй, күзләреңне. Йом, әнкәй, күзләреңне. Йом, әнкәй, күзләреңне. Йом, әнкәй, күзләреңне. Әнкәй. Рамил Шарапов.